الله أكبر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Барша мақтаулар хамда сана безләрне юктан бар кылган җин һәм кешеләрне аны зурлап, аны танып, аңа гыйбадәт кылсыннар өчен яралткан Аллаһ субханаһу ва таалагә генә. Шәһадәт китерәм, Аллаһ Тааладан башка хак гыйбадәткә лаеклы илаһи зат юк. Һәм Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям аның соңгы илчесе һәм дә пәйгамбәре, аңа Аллаһның салаваты һәм дә сәламе булсын. Джабир ибн Абдиллах радиллаһу анху сахабадан бер хадис китерелә. Бер вакыт пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалары юлда иделәр. Юлда булганда аларның берсе башын яра. Юлда булып барганда башын яра, башын каната. Һәм шул яраланган башы белән ул гысл алырга мәҗбүри була. Төшләнә. Һәм инде бу тирә-юньдә булган сахабалардан сорый: "Миңа нәрсә эшләргә? Миңа хәзер инде гысл алырга кирәкме?" "Яисә нәрсә эшлим мин?" ди. Төшләнгәч гысл алу фарыз, гысылсыз син намаз укый алмыйсың, ләкин бу башын ярган, башын канаткан. Әгәр дә юына икән, аңа зыян килергә мөмкин. Сахабалар тирә-юньдә булганнар әйтәләр: "Без дә сиңа рөхсәт тапмыйбыз. Синең суың бар, син гысл алырга тиешсең" дип әйтәләр. Бу сахаба ярылган башы белән гысл кыена да, инде шушы ярасына шүп кирип, пычрак кирип, инфекция кирип, бу халак була, үлә. Шуннан соң кайткачтан пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям бу хәбәрне ирештерәләр. Һәм ул бик каты ачулана. Ачуы чыга бик каты, һәм нәрсә дип әйтә: "Каталуху каталахумуллаһ, ала саалу, إذ لم يعلموا فإن شفاء الغي فإن شفاء العي السؤال." Алар аны үтерделәр, Аллаһ аларны һәлак итсен ди. Нигә соң алар сорамыйлар белмәгәндә? Наданлыкның дәвасы бит сорау дип әйтте. Алар аны турыдан-туры үтермәделәр, ләкин гыйлемсез җавап бирүләре сәбәпле шушы кеше һәлак була. Һәм шуңа пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Алар аны үтерделәр" ди. Һәм ачуы килеп, аларга ләгънәт тә кыла. Аллаһ аларны һәлак итсен, гыйлемсез кешеләргә фәтва биргәннәре өчен. Сорасалар иде, чөнки бит наданлыкның, гыйлемсезлекнең дәвасы ул сорау диде. Бу хадистан аңлашыла, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям наданлыкны, гыйлемсезлекне шир дип атады. Чөнки нәрсә диде? Наданлыкның дәвасы ул сорау. Димәк, наданлык ул шир, әгәр дә аңа дава кирәк икән. Җәмәгать, һичшиксез наданлык, гыйлемсезлек ул кешеләрнең, өммәтнең, адәм баласларының иң ныклы, иң зур ширләренең берсе булып тора. Бу ширнең әсәре, бу ширнең нәтиҗәләре
кешенең үзенә зыян китерә, җәмгыятькә китерә зыян, дингә, өммәткә зыян сала һич шиксез. Инде наданлык дигән сүз, наданлык дигәндә без монда ул дөньяви фәннәрне белмәү турында сүз бармы әлбәттә. Әйе, аларны да белмәү бүгенге көндә бик зур югалту булып тора. Укый яза белмисең икән син, әлбәттә, мөселман кешегә бу сыйфат хас түгел. Укырга, язырга белергә кирәк, саный белергә кирәк. Әмма дә ләкин монда наданлык дигәндә ул динеңне белмәү. Аллаһ субханаһу ва тааляны белмәү. Аның кем икәнлеге, аның нинди сыйфатлары бар икәнлеген, диннең хөкемнәрен, нәрсә ул халал, нәрсә ул харам, нинди хаклар бар, нинди йөкләнгән вазифалар бар икәнлеген белмәү турында сүз бара. Шушы наданлык дигәндә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламнан икенче бер хадистә китерелә. Абу Хурайра радиллаһу анһу китерә Сахих аль-Бухарида: "Инна мин ашрати ас-са'ати ва амаратиха ан юрфа'a аль-илм ва яthbut аль-җаhl." Кыямат көненең сыйфатлары, галәмәтләреннән булып тора гыйлемнең югалуы һәм наданлыкның таралуы дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм наданлык таралганнан соң таралачак бозыклык, таралачак хәмер эшу, зина һәм үтерү дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Наданлык сәбәпле ширк барлыкка килә. Ширкнең башында да наданлык. Уйланып карыйк, Муса алейхиссаламның кыссасында Ал-А'раф сүрәсенең 138-нче аятында Аллаһ субханаһу ва тааля Муса пәйгамбәрнең кыссасын китерә. Инде Муса пәйгамбәр үз халкы белән Фиргавыннан кутылып диңгез аша үткәннән соң алар очраталар бер халык, бер кавым. Ул кавым путларга табына иде. Һәм шуннан соң бу Бану Исраил Муса пәйгамбәрнең халкы әйтә: "Я Муса, җә'ал лана илаһан кама лахум алиха." Эй Муса, безгә дә аларныкы кебек илаһлар яса әле. Безгә дә шундый путлар бир әле дип сорыйлар. Һәм шуннан соң Муса пәйгамбәр нәрсә ди? "Қала иннакум қаумун таҗһалун." Муса әйтте: "Сез надан халык" ди. Сез надан халык, ягъни наданлыгыгыз сәбәпле, гыйлемсезлегегез сәбәпле шундый гынахны сез сорыйсыз. Шундый гынахка кирергә сез әзерсез, ширк китерергә. Иң зур гынах Аллаһка тиңдәш китерү. Ни өчен? Надан булулары сәбәпле. Гыйлемләре булмау сәбәпле. Шулай ук Юсуф алейхиссалам, Юсуфның кыссасында без беләбез, Юсуф алейхиссалам иң зур фитнәләрнең берсенә эләгә, хатын-кыз фитнәсенә. Һәм шул вакытта әйтә: "Ва илля тасриф анни кайдахунна асбу илайһинна." Эй Аллаһ, Аллаһка дуа белән мөрәҗәгать итеп, әгәр дә син мине шушы хатын-кызларның фитнәсеннән, аларның мәкерлекләреннән мине коткармасаң, мин алар белән гынахка батачакмын. Ва акум минал җаһилин, һәм мин наданнардан булачакмын дип әйтә. Ягъни менә бу бозыклык та, фахишалык та, зина да ни сәбәпле барлыкка килә? Наданлык, гыйлемсезлек. Аның беренчедән тыелган икәнлеген белми кеше. Икенчедән тыелган икәнлеген белсә дә, шушы гынах өчен нинди зур газап, җәза әзерләнгәнен белми кеше. Шул сәбәптән бозыклыкка, фахишалеккә дә кеше шума. Әгәр дә без тирәнрәк уйланып карасак, җәмәгать, һәрбер гынахының башында тора наданлык. Һәм һәрбер кылган гынах өчен кеше киләчәктә үзе бәласын, кайгысын күрәчәк. Кеше наданлык белән гынах кыла, һәм шул гынахы сәбәпле аннары бәласын күрә. Гаиләсендә белми үзенең хакларын, үзенең өстендә булган вазифаларны белми, ир кеше белми, хатын-кыз белми. Шул сәбәпле, наданлыклары сәбәпле төзек, яхшы гаилә төзи алмыйлар. Балаларны дөрес итеп тәрбияли алмыйлар. Гыйлемсезлек сәбәпле, наданлык сәбәпле. Ахыр чиктә
талак әйтергә дә мәҗбүри булалар. Талак әйткәндә дә әле бу талак дөресме? Мин 3 тапкыр әйттем, мин фәлән мәртәбә әйттем, килеп сорый, нәрсә эшләргә соң дип. Гаилә корыр алдыннан һәрбер кеше белергә тиеш әлбәттә. Ир кешенең нинди хаклары бар, нинди вазифалары бар, хатын кызның нинди хаклары бар, нинди вазифалары. Әгәр дә бәла, бәхәс чыккан чакта нәрсә эшләргә икәнлекләрен гыйлем кирәк. Кеше белми үзенең җәмгыятьтә башка кешеләргә карата, башка кешеләре белән аралашканда, кардәшләре белән, туганнары белән, күршеләре белән, урамда очраган кешеләр белән үзен ничек тотырга тиеш икәнлеген. Ул аларны белмәү сәбәпле үзенә бары тик дошманнар гына таба. Туганлык арасы өзелә, гаиләсе таркала, күршеләреннән ихтирам, хөрмәт юк. Урамда да дошман гына үзенә таба. Ни сәбәпле? Наданлык сәбәпле. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям әхлак, әдәп белән бәйле хадисләрен белмәү сәбәпле, гыйлем алмау сәбәпле үзенә бәла, каза таба. Дөреслектә җаһиллек, наданлык ул безнең диндә яңалыкларны таратылуына сәбәп булып тора. Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Фамаза ба'дал хакки илля ад-далал". Юнус сурасының 32-нче аятында хаклыктан соң нәрсә булсын? Адашудан башка ди. Әгәр дә кеше хаклыкта түгел икән, гыйлем алып хак юлда булмаса, гыйлем алмау сәбәпле ул наданлыкка чумып адашуга гына кирип китәчәк. Гыйлем алмасың икән, син адашачаксың. Гыйлем аласың икән, дөрес итеп, дөрес гыйлем, ул вакытта син хаклыкта, дөрес юлда булачаксың. Шушы аят буенча аңлашыла. Һәм шушы гыйлемсезлек, наданлык сәбәпле диндә төрле яңалыклар барлык килеп чыга. Төрле агымнар, юнәлешләр. Бүгенге көндә әйткәнчә, экстремистик төрле юнәлешләр барлыкка киләләр. Ни сәбәпле? Гыйлем булмау сәбәпле. Кешеләр нәрсә халал, нәрсә харам икәнлеген белми. Кеше нәрсә ул ширик, нәрсә ул Аллаһны бер дип тану икәнлеген белми бутый. Нәрсә ул яңалык, нәрсә ул дин, сөннәт икәнлеген бутый башлый. Нәрсә ул халал, нәрсә ул харам икәнлеген бутый башлый. Мөселман кешеләренең һәм башка кешеләрнең каннары, маллары һәм намуслары харам икәнлеген белми яисә бутый башлый. Ни сәбәпле? Гыйлемсезлек, наданлык сәбәпле. Шуңа да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә әйтте ки: "Юрфа'ул илм ва яthбутул җаһл ва яظһарул харж". Гыйлем күтәреләчәк. Ягъни гыйлем бетәчәк һәм наданлык таралачак. Һәм шул вакытта нәрсә тарала ди? Үтереш таралачак дип әйтте. Һәм бүгенге көндә җәмәгать карашсак, шушы гыйлемсезлек, наданлык сәбәпле кешеләр бер-берсенә зулым кылалар, бер-берләрен үтерешәләр, бер-берләренең гадәтләрен, гөрефләрен ихтирам итмичә, гөреф гадәтләрне дин белән бутап, бер-берләренә каршы чыгалар. Ни сәбәпле? Гыйлем алмау, наданлык сәбәпле. Наданлык ул шир. Һәм ширнең, наданлыкның давасы ул гыйлем дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Сорау дип әйтте. Гыйлемнең дәрәҗәсе, урыны диндә югары. Аллаһ субханаһу ва тааля күп кенә аятларда гыйлемнең өстенлеген безгә ирештерә. Һәм әйтә: "Ярфа'иллаһу аллазина аману минкум валлазина утул илма дараҗат". Аллаһ иман китергәннәрне һәм гыйлем әһелләрен югары дәрәҗәләргә күтәрә. "Кул һал ястави аллазина я'ламуна валлазина ла я'ламун, иннама ятазаккару улул албаб". Әйт, белүчеләр белән белмәүчеләр бер тигез булырлармы ди? Дөреслектә акыл ияләре генә уйланалар һәм искә алалар. "Афаман ямши мукиббан ала вajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim". Үзенең башын иеп, җиргә сөрелеп баручы туры юлдама, яисә башын күтәреп, төз булып
туры юлдан баручы, туры юлдамы дип әйтә. Әйе, монда чагыштыра Аллаһ Субханаһу ва Тааля, гыйлемсез кеше, ул башын игән, кайда барганын да күрми, ул аска гына карап бара. Аяклары кайда илтә, шунда бара ул, гыйлемсез чөнки. Гыйлемсез гамәл кыла. Гыйлем әһле, ул башын күтәреп, кайда барганын ул белеп адым ясый. Афаман я'ламу аннама унзила илейка мин раббикал хак каман хуа а'ма. Сиңа ингән китап хак икәнлеген белүче суқыр кеше белән берме ди. Суқыр, ягъни хаклыкка ышанмаучы кеше белән берме ди ул. Күп аятлар безнең килә гыйлемнең фазилаты турында. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да безгә күп хадислар калдыра. Ман салака тарикан ялтамису фиhi илма сахhala Аллаһу лаху тарикан илал джанна. Кем гыйлем алу юлына баса икән, Аллаһ аңа җәннәткә керү юлын җиңеләйтер дип әйтә. Әллә без барыбыз да җәннәткә омтылмыйбызмы? Барыбыз да җәһәннәм газабыннан курыкмыйбызмы? Җәннәт юлы авыр юл. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ки, җәннәт юлы авырлыклар белән, яратмаган әйберләр белән уратылган. Һәм шушы юлның җиңел булуын телисең икән, гыйлем алырга кирәк. Ва иннал малаиката ла тад'у ajnihataha ridan li talibil ilm. Фәрештәләр үз канатларын каплыйлар гыйлем алучыдан риза булып ди. Ва инна талибал илми ястагфиру лаху ман фис сама'i вал арди хатта ал хитан фил ма. Гыйлем алучыга җир йөзендә булган бүтән затлар тәүбә истигфар сылыйлар. Аллаһы Тааладан гынахларын кичерүен сорыйлар. Хәтта су эшендәге балыклар да ди. Ва инна фадлал алими ала ал абиди ка фадлил камари ала саирил кавакиб. Галим белән гыйлемсез гыйбадат кылучының аермасы ул ай, тулы айның башка йолдызлар каршында булган өстенлеге кебек ди. Ягъни галим кеше ничек тулы ай йолдызлардан аерылып тора, үзенең өстенлеге белән, үзенең нуры белән, шулай ук надан гыйлемсез кешеләрдән галим кеше дә аерылып тора ди. Иннал улама хум варасатул анбия. Галимнәр ул пәйгамбәрләрнең варислары ди. Иннал анбия лам юваррасу динаран вала дирхама. Чөнки пәйгамбәрләр ди, динар да дирхам да калдырмады. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям калдырмады безгә берни ди мал-мөлкәт, берни ди байлык. Нәрсә калдырдылар ди? Гыйлем калдырдылар. Һәм кем шушы гыйлемне ала, ул димәк пәйгамбәрләрнең варисы була. Икенче бер хадистә: "Ман юридиллаһу бихи хайра юфаққиху фид-дин." Кемгә Аллаһ субханаһу ва тааля яхшылыкны тели, ул аңа динне аңлау бирә дип әйтә. Һичшиксез гыйлемнең дәрәҗәсе югары һәм наданлыкның урыны түбән. Моның хакында безнең Ali ibn Abi Talib, büyük sahabi, şunday bir akıllı sözler әйтә. Kafa bil ilmi sharafa an yad'ihi man la yuhsinuhu wa yafrah idha nusiba ilayhi wa kafa bil jahli khizya an yafirra minhu hatta ahluhu. Гыйлемнең өстенлегенә шул галәмәт булып тора. Аны гыйлемсез кеше дә гыйлемле дип әйтүен ярата ди. Ягъни гыйлемсез кеше дә аны ул гыйлемле дип әйтүләрен яратыр. Хәтта ул гыйлемсез булса да, надан булса да, ул ярата аны гыйлемле, акыллы дип әйткәннәрен. Наданлык ди. Шул җитә ди аның кабахәтлегенә, аның түбәнчелегенә. Хәтта надан кеше дә үзен надан дип әйтүне яратмас дип әйтә. Инде Аллаһ субханаһу ва тааля безләргә гыйлем ачкычларын бирсә иде, гыйлем юлына басуны җиңеләйтсә иде, аның ризалыгы өчен гыйлем алып, гамәл кылып яшәүне җиңеләйтсә иде. Субхана aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafur.
الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. Гыйлем хакында имам Ахмадның да бер сүзләрен әйтеп китмеши булмас. Имам Ахмад рахимахуллаһ әйтә: Гыйлемгә бер нәрсә дә тиң тормый, әгәр дә ниятең дөрес булса ди. Ягъни дөрес ният белән гыйлем аласың икән, сиңа бер нәрсә дә тиң тормый. Байлыкта, мөлкәттә, дәрәҗәдә берсе дә гыйлемгә тиң тормый дип әйтә. Ләкин нинди шарт? Ниятең дөрес булырга тиеш. Нинди соң ният дигәндә, ул әйтә, үзеңдә булган наданлыктан чистарыну һәм кешеләрне дә наданлыктан коткару булырга тиеш ниятең. Менә монда да күп очракта кешеләр хаталаналар. Күп очракта кеше гыйлемне үзе өчен алмый. Ул укый, ул тыңлый, аннары нәрсә эшли башлый. Кешеләрне шушы алган гыйлеме белән бүлә башлый. Басы фәлән, басы дөрес түгел. Басы туры юлда, басы дуры юлда түгел. Басы диндә яңалыклар кыла, басы сөннәт буенча яши. Бу кеше дөрес ният белән гыйлемне алмаган. Гыйлем аның өчен түгел, гыйлем ул үзең өчен синең. Син үзеңдә булган хатаңны күрмисең кайбер чакта, кешеләрне син уже төзәтеп йөри башлыйсың. Бер генә хадис укый да кеше инде китә хөкем кылырга, бысы динсез, бысы диндә дип. Бу бик зур адашу һәм хата. Гыйлем ихлас ният гыйлем алуда үзеңне төзәтү булырга тиеш. Хадисләрне укыйсың, аятларны укыйсың, син үзең өчен, үзеңне төзәтер өчен, ул вакытта гыйлемнең файдасы булачак. Ул вакытта синең үзеңә файдасы булачак. Ул вакытта син кешеләргә үрнәк булып торачаксың. Кайчан син шундый гамәлләр белән шөгыльләнәсең, кешеләрне бүлгәли башлыйсың, ул вакытта гыйлемнең файдасын үзең дә күрмисең. Һәм башкаларга да гыйлемеңнең бары тик зыяны гына кагылачак. Инде гыйлем турында юкка гына җәмәгать сөйләмәдек бу җомгада. Безнең яңа уку елы башланды. Инде узган атнада безнең 1 сентябрь булып, балалар мәктәпләргә юнәлде. Безнең мәчетебездә дә Аллаһ бирса октябрь аеннан кичке укулар башланачак. Безнең ихлас үзәгендә дә шулай ук малайлар өчен, кызлар өчен Коръан ятлау дәресләре, әдәп дәресләре, дини әхлакый тәрбия бирү дәресләре безнең башланып җибәреләчәк. Шуңа күрә дә иншалла җәмәгать кырыйда калмыйк. Мөмкинчелек бар икән, форсат бар икән, укытучылар бар икән, альхамдулилlah, килик гыйлем алыйк. Надан һәм гыйлемсез булудан сакланыйк. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين آمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين آمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين آمين وأذل الشرك والمشركين آمين اللهم إنا نسألك علما